Исәнмесез, Яңа Гасыр телеканалында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Без сезгә 31 июль яңалыкларын җиткерергә әзер киләсе минутларда. Эсләренә агач төшеп үлүчеләр, зыян күрүчеләр һәм меңләгән кешенең утсыз калуы. Ялчиктагы давыл вакытында Яшел Үзәндә кешеләре бар иде. 3 кеше үлде. 7 кеше хәзер больницаларда. Шимбә көнне Идел буенда булган давыл нинди бәла казаларга китерә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Африка чумасы таралмасын өчен Татарстан урманнарын дезинфекциялиләр. Кабаннар бит алар миграционный ниләр дигән кебек әйтергә була. Алар бит бер төстән атырмый. Шуның өчен без профилактика өчен үзебезгә ни ясыйбыз инде шул чир кермәсен. Яңа Шишмә районында урманны ничек эшкәртәләр, буларны Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Тиздән мәктәпкә. Нравится твой ранец? Да? Тяжелый? Татарстанда мәктәпкә җыенырга булыш акциясе башланып китте. Балаларга кемнәр һәм ничек ярдәм итә ала? Безнең материалда. Татарстан әле һаман шимбә кичендә булган давыл шаукымында яши. Ул китергән зыянны бетерү белән шөгыльләнәләр. Бүген Яшелүзән районында Ялчикта ял иткәндә үстенә агач төшеп хәрәк булган Айрат Хәялиев белән хушлаштылар. Кичәгенә аның туганы Ленар Вахитовны соңгы юлга озатканнар. Питрәш районында яшәүче гаилә 32 яшьлек әни кеше һәм аның 2 нәни баласын туган яклары Башкортстанда җирләячәкләр. Шимбә дулаган давыл Мариэлның Ялчик күле буенда 10 кешенең гомерен өзә. Шуларның 8-е Татарстаннан. Араларында 3 бала, берсе быел гына туган булган. Кеше үлеменә китергән давыл тагын нинди зыян сала? Рания Абдрахманова тулырак. Яшелүзән зираты. Ялчикта хәлак булган ял итүчеләрнең өчесе шушы районнан иде. Икесе бер нәселдән. 47 яшьлек Айрат Хәялиевны бүген җирләделәр. Ул ялга 11 яшьлек кызы, энесе һәм туганнары, дуслары белән барган булган. Агач алар яшеренгән палатка өстенә ава. Мы вместе поехали, вместе отдыхали. Барыбыз бергә көне буе ял иттек. Кич 6-лар тирәсендә яңгыр коярга тотынды. Мин башка чатырда идем. Абый, 2 туган энебез, хәзер РКБда ятучы туганнар бер чатырга керде. Алар өстенә бер үк вакытта 3 агач яуды. Все внутри. Барыбыз да чатыр эчендә яңгырдан качкан идек. Агач төшкәч мин дә ботаклар астында калдым. Тик мине беренче чыгардылар. Син кем, телефонын кая дип сорадылар. Кулдан кулга тапшырдылар. Меня вытащили первого, а потом... Бик инсаплы, бик йомшак кеше. Бер качан отказы бер кемгә юк ие. Нәрсә сорасаң, бөтен эшкә беренче барадыр ие. 17:44-тә бер болыт та юк. Монда видеода күренә. Казаннан Җәләлиевләр гаиләсе чатырлы лагерьгә 2 кечкенә балалары белән барган булган. Ләйсән сүзләренә караганда, һава торышы кискен начарлана. Башта яңгыр ява, аннары көчле җил күтәрелде ди. Гаилә чатырда яшеренергә була, әмма анда озак саклана алмыйлар. Җил давыл килеп иште инде. Палатканы күтәреп ыргыта башлады. Без эш яктан палатканы тотып тордык. Чыгыгыз палаткадан, барыгыз да чыгыгыз палаткадан дип кычкыргач инде без тиз генә чыктык. Анда уже агачлар авадыр инде ул вакытта. Без курктык, балалар бик куркты инде. Тиз генә әйберләребезне җыйдык та кайтып киттек. Шул кичтә Ялчикта 10 кеше хәлак була. Шуларның 8-е Татарстаннан. Бу Казан, Биектау, Яшелүзән һәм Питрәш районнары халкы. Араларында Күйек бистәсеннән 2 нәни баласы белән 32 яшьлек хатын-кыз да бар. Сабыйларның берсе әле быел гына туган булган. Медицина ярдәме сорап 20 кеше мөрәҗәгать иткән. Уртача һәм авыр хәлдәгеләрне хастаханәгә озатканнар. Состояние пострадавших были разные. Китергәндә зыян күрүчеләрнең кайсыларының киселгән, сыдырылган җәрәхәтләре дә бар иде. Икенчеләренең баш мие селкенгән, авыр хәлдәге пациентлар да булды. Сөякләре сынган, эчке органнарына зыян килгән кешеләрне кабул иттек. Әйтик, берсенең бут сөяге сынган. Шул ук вакытта давылның бер өлеше Татарстанга да кагыла. Көчле җил ут чыбыкларын өзә, түбәләрне кайыра, агачлар авып, автомобильләргә зыян килә. Агачлар балалар лагерьләрендә дә уган. Әйтик, мираста калын нык имән дә җилгә каршы тора алмаган. Повалило 5 деревьев. 5 агач яуды, шуларның берсе зур имән, аны урманчылар кисеп алып чыгарды. Каеннар һәм 2 тупыл. Давылда корылмалар зыян күрмәде, балалар да исән сау. Кичке якта 2 кеше 2 кеше икән. Берсе Айрат, икенчесе Айрат. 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 Икенчесе
точно вакытын хәтерләмим. Җил чыкты, яңгыр китте. Һәм инде шулай хәл башланганга без инде балаларны сразу корпусларга керттек. Бу вакытта давылдан елгаларда дулкыннарның биеклеге 1 метрга күтәрелә. Зөя елгасында көймәдә йөрергә чыккан 10 артык кеше суда кала. Бәхеткә янәшәдә Павел Матвеев кебек битараф булмаган кешеләр яши. Ул гидроциклына утырып 11 кешене коткара. Лодку прибило на мель. Бер гаиләнең көймәсе кымга терәлгән, анда 2 бала, аларның әти-әнисе иде. Көймәгә дулкыннар су тутыра. Аларны коткарып кына кайттым. Танышларым шалтырата. 7 кеше көймә белән елгага чыгып киткән иде диделәр. Алар юнәлгән урынны утраулар аша барып эзләп таптым. Анда әйләнеп капланган көймә, жилетлар йөзеп йөри, ә үзләре юк. Эзли көймәдән 500-600 метр ераклыкта төрле җирләрдән таптым. Бер урында ир кеше, хатыны һәм 2 баласы аңа ябышкан. Мине җибәр, балаларны ал ди. Тиз генә балаларны утыртып, үзен сөйрәп диярлек ярга кадәр чыктык. Шимбә көнне булган давыл түбәләрне куптарып, агачларны аударып кына калмый. Зия утрау шәһәрчегендә менә шушындый каркасы тимердән булган ишек тупсасыннан сынып төшкән. Аның авырлыгы бер дә әз түгел. Димәк, мондый ишекне ватыр өчен җилнең тизлеге нинди булырга тиеш? Шул ук кичтә Лаеш районының Боровое Матюшин авылында 14 яшьлек кыз да һәлак була. Икенче көнне хөкүмәт йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясенең чираттан тыш утырышын җыйдылар. Монда ачыкланганча, давыл сәбәпле республикада 11 мең кеше утсыз калган. Казанда яшен сугып берничә станция сафтан чыга. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгына Лаеш, Яшелүзән, Кама тамагы, Питрәч, Апас районнарыннан агачлар ауды дигән 40-ка якын хәбәр килә. Прошу всех ориентировать. Торак коммуналь хуҗалык тармагы буенча һәркем үз торак фондларын карап, тикшереп чыксын. Түбә ябу кебек беренче әһәмияттәге эшләрне тиз тәмамларбыз дип өметләнәм. Биналарны явым төшемнән саклау зарур. Социаль яктан мөһим объектларны төзекләндерүгә күпме акча тотылачагын санарга кирәк. Беренче вице-премьер сүзләренә караганда, вазгыятьне республика рәисе шәхси контролендә тота. Рөстәм Миңнеханов зыян күрүчеләргә барлык ярдәмне күрсәтергә кушкан. Яшелүзәндә бу эшкә керешкәннәр инде. Первоначально мы оказываем помощь семьям по вопросам погребения. Иң беренче туганнары һәлак булган гаиләләргә аларны җирләү мәсьәләсен хәл итәргә булышабыз. Аннары зыян күрүчеләргә нинди ярдәм кирәклеге ачыклана. Кемгәдер психолог ярдәме кирәктер бәлки, тиз арада эшләячәкбез. Безнең соцработниклар информацияны алдылар, спискларны җыйдылар. Бөтен гаиләләргә без булышабыз, без аларны ташламыйбыз. Давыл китергән зыянны бетерү эше әле берничә көн дәвам итәчәк. Яшелүзән районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Шәйдуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов давыл вакытында гомере өзелгәннәрнең гаиләләренең кайгысын уртаклашты. Узган шимбә республика өчен фаҗигале булды. Котышкыч Гарасатта 9 татарстанлының гомере өзелде. Шуларның 4-се балалар. Күрше Мариэл республикасында җил, давыл кубу сәбәпле палаткаларга агачлар ава. Коткаручыларның тиз арада ярдәмгә килүенә, юл итүчеләрнең үзләренең дә булышуына карамастан 8 кеше үлә. Һәлак булучылар арасында 3 бала, иң кечкенәсенә 1 яшьтә тулмаган була. Якыннарын югалтучыларның кайгысын уртаклашам. Зыян күрүчеләргә бөтен кирәкле медицина ярдәме күрсәтү буенча карарлар бирелде. Аларга тиз арада саугуларын телим диелә кайгынамәдә. Мариэл башлыгы Юрий Зайцев 29 июль көнне Гарасатта зыян күрүчеләргә бер тапкыр бирелә торган акчалата ярдәм күрсәтеләчәген хәбәр итте. Давыл вакытында үлүчеләрнең гаиләләренә 1 миллион сум түләнәчәк. Җәрәхәтләрнең җитдилегенә карап, зыян күрүчеләргә 50-дән 500 мең сумга кадәр күләмдә акчалата булышлык каралган. Түләү алырга хокукы булганнарга мәгълүмат җиткерү эшен Мариэлның социаль яклау министрлыгы алып бара. Акчалар республика бюджетыннан бүленә диелгән төбәкнең рәсми сайты. Казанда давыл вакытында кешеләр һәм шәһәр милкенә килгән зыян күләмен исәплиләр. Соңыннан чыгымнарны ничек кайтару турында карар кабул ителәчәк. Бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Искәндәр Гыйниятуллин җиткерде. Давылдан килгән зыян буенча 300-дән артык мөрәҗәгать булган. 23 кеше төрле җәрәхәтләр ала, икесе хастаханәдә. Көчле җил 10 йортның түбәсен кайрып аткан, 5-сенә зыян килгән. Казанлылар давыл вакытында төшерелгән кадрларны социаль шелтәрләргә урнаштырды. Менә бу кадрларда Константиновка бистәсендә җил түбәне очра. Икенче бер торак комплекста рамнары белән тәрәзә килеп төшә. Йөзләгән агач ава 19 кешегә машинасын ремонтларга кирәк. Электр шелтәрләрендә 100-дән артык өзеклек авария теркәлә. Бүген урамнарны җыештыру эше дәвам итте.
Планируется устранить самые короткие сроки. Урамнарны алган агачлардан тиз арада җыештырып бетерү бурычы куелды. Күбесе кичә үк чыгарылды. Аларны кисеп, ваклатып полигонга озатачаклар. Кайдадыр чистартылмаган урыннар калса, идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Минем Казан чат-ботта ачык Казан системасы да эшли. Татарстанда доңгызларда Африка чумасы таралмасын өчен урманнардагы кыргый хайваннарны да йогышлы авырулардан саклыйлар. Моның өчен 15 районда дезинфекция эшләре алып барыла. Россиянең 38 төбәгендә доңгызларда Африка чумасы ачыкланган. Шул исәптән безнең күрше төбәкләр Удмуртия һәм Чувашиядә дә узган ел Татарстанда Африка чумасы таралу белән бәйле 18 мең доңгыз юк ителде. Яман ширдән саклану өчен бүген Яңа Чишмә районындагы урманнарны да эшкәрттеләр. Кабан доңгызлары пушилар йөри торган урыннарга, алар ашый торган улакларга махсус сыекча сиптерәләр. Тулырак Илдар Сафиуллин. Хәзерге вакытта без Яңа Чишмә районының бик үзенчәлекле урынында бу менә ике урман арасы игътибар итсәк, әлеге сукмакны кешеләр түгел, кабан дуңгызлары һәм пушилар ясаган. Бу аларның даими уза торган урыны. Алар нәкъ менә шуннан икенче урманга күчәләр. Инде менә мондаларның тамак ялгап ала торган урыннары дисәк, бик тә дөрес булыр. Аучылар махсус менә шундый савытлар ясап куйган. Менә бу якта ашлык, инде икенче якта туз. Нәкъ менә кабан дуңгызлары һәм пушилар яман чирләр таратмасын өчен белгечләр шушы урынны эшкәртәләр дә инде. Урманны эшкәртүнең үз таләпләре бар. Баштан аяк махсус киемдә булу шарт. Аларны бер тапкыр кулландыңмы, юк итәргә кирәк, чөнки шул пычрак киемдә авыру тарату чыганага булырга мөмкин. Дезинфекция өчен белгечләр генә түгел, хәтта махсус машинада җәлеп ителгән. Дезинфектатлар ясыйбыз инде, не герацид, циперил. Кушабызда растворит күпме процентлап ясап, сиптерәп шул площадька күпмәйтәләр безгә. Монысы Яңа Чишмә районындагы икенче мәйданчык, урман буендагы күл, анда җәнлекләр су эчәргә килә. Республика җитәкчелеге кушуы буенча Татарстанда кабаннар саны киметелгән, 4000 гектарга бер дуңгыз туры килә ди белгечләр. Тик шулай да алар күп йөри, тиз үрчей. В России идет сейчас борьба с... Россиядә Африка чумасына каршы көрәш бара. Яз һәм җәйге чорда Татарстанда андый күңелсез хәлләр күзәтелмәде. Республика рәисе кушуы буенча без төрле саклану чараларын күрдек. Россиянең 38 төбәгендә дуңгызларда Африка чумасы табылган. Шул исәптән безнең күрше төбәкләр Удмуртия һәм Чувашиядә да ачыкланган. Бу дәвалап булмый торган җир. Авыру дуңгызларны бары тик юк итәргә кирәк. У нас обработано 6 площадок. Бүгенгә урманнардагы 6 урынны эшкәрттек, аларның гомуми мәйданы 750 квадрат метр. Монда кабаннар күп йөри. Күршедәге Аксубай һәм Түбән Кама урманнарыннан да киләләр. Аларга шикләр юк бит. Узган ел Африка чумасы Татарстанда да теркәлгән иде. 18 мең дуңгызны яндырдылар. Хәзер республикада 400 меңгә якын чучка бар. Икътисади яктан зур зыян китермәс өчен белгечләргә бик уяу булырга кирәк. Частному личному подсобным хозяйствам. Шәхси хуҗалыкта дуңгыз асраучыларга да сак булырга кирәк. Мисал өчен, кемдер урман буеннан печән чабып кайтты ди. Авыру шул үлән белән дә авылдагы дуңгызларга иярергә мөмкин. Кабаннар көненә 10-гә якын километр ара узала. Үзе чирле булмаса да йогышлы авырулар таратырга мөмкин. Махсус сыекчаны иң беренче чиратта Татарстанның чиктәш районнарында сиптерү мөһим дип белгечләр. Республиканың 15 муниципаль берәмлегендә шундый эш алып барыла. Яңа Чишмә районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Башка темаларга күчәбез. Канцелярия товарлары букча һәм укырга йөрү өчен кирәк булган башка әсбаплар. Татарстанда мәктәпкә җыенырга булыш хәйрия акциясе башланып китте. Бүген кирәк яракларны 9 мәктәп укучысына тапшырдылар. Алар күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр, шулай ук катлаулы тормыш хәлендә калучылар. Ярдәмне теләгән һәркем күрсәтә ала. Моны ничек эшләргә? Киләсе материалда аңлатырбыз. Смотри, тут заяц, у тебя тоже ушки какие. Ой. Даниловлар гаиләсе 6 бала тәрбияли, 3-се мәктәптә укый. Быел алар белем алырга яңа портфельләр белән барачак. Мәктәпне сагындык, сыйныфташларны күрәсе килә ди алар. Куаныч була инде теге безгә булышкан өчен ярдәм иткәннәр менә. Балаларга бик күңелле, алар куаналар. Яңа букчалар канцелярия товарлары белән тутырылган. Бүген шундый портфельләр Казанда һәм Биектау районында яшәүче 9 балага тапшырылды. Алар күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр, шулай ук катлаулы тормыш хәлендә калучылар.
Мәктәпкә җыенырга булыш акциясе Татарстанда 16 ел рәттән уздырыла. Шул вакыт эчендә 300 мең балага ярдәм күрсәтелгән. Акция хәйриячелек мәсьәләләре буенча Республика Советы, Мәгариф министрлыгы һәм районнарның башкарма комитетлары тарафыннан оештырыла. Быел Россиянең яңа төбәкләрендә яшәүче балалар да читтә калмаячак. Аеруча яңа беркетелгән Татарстанга беркетелгән территорияларга ярдәм итәргә дәвам итәбез. Анда 1 сентябрьдә мәктәпләргә 3000-гә якын балалар барырга тиеш. Бу чиракта инде 1 классларны гына түгел, әмма бөтен балаларны 1-дән 11 класска хәтле баручы балаларны шушындый наборлар белән обеспечивать итәргә тиешбез. Узган ел 10 меңгә якын 1-нче сыйныф укучысына ярдәм күрсәтелгән, 2-нче сыйныфтан алып 11-гә кадәр 15 мең укучыга. Шулай ук Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан 211 укучы яңа букчалы булган. Мы должны уделить внимание каждой семье, где папы находятся на СВО. Понятно, что Әтиләре махсус хәрби операция зонасында булган гаиләләргә аерым игътибар булырга тиеш. Бер бала да онытылып калмасын. Акциягә күп кенә оешмалар да кушылды. Букчаларны үзләренә чакырып тапшыралар. Баланың мәктәпкә башкаларныкы кебек үк матур әсбаплар белән баруы һәр ата-ана өчен шатлык. Быел республикада 57 меңгә якын бала 1-нче сыйныфка бара. 10 көн эчендә акциядә катнашырга теләк белдереп, 450 мөрәҗәгать килгән. Балаларга мәктәпкә җыенырга теләге булган һәр кем ярдәм итә ала. Канцелярия товарларын һәм букчаларны Бердәм Россиянең Казандагы бүлекчәсендә Горький урамы 9-нчы йортта кабул итәләр. Илгиз Шәкүров, Нәфисә Минязова, Ноил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда түрәләрнең компанияләр белән идарә итү тәртибен расларга җыеналар. Нинди вазифага, күпме хезмәт хакы белән. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Тапшыруны без бергә дип аталган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның материаллары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Бүген Донецкиның утка тотудан соң килгән зыяны турында сөйләрбез. Украина хәрбиләре шәһәрнең Куйбышев, Киев һәм Ворошилов районнарына ут ача дип яза Известия корреспонденты. Бер кеше һәлак була, 3-се җәрәхәтләнә. Донецкида унлап шортлау була. Бер маршрут автобусы 2 җиңел машина яна башлый. Махсус хәрби операция зонасында көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Килешү 1 ел һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә гаиләләренә акчалата түләү каралган. Туры урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук бердәм телефон номеры экранда күрсәтелгән. Түбән Камада берничә иске автомобильне шәһәрдәге автосервиска тапшыралар. Ремонтлаганнан соң аларны махсус хәрби операция зонасына җибәрәчәкләр. 2 УАЗ һәм ИЖ машинасы. Транспортны Кармалы авылында яшәүчеләр бирә. Алар автомобиль алабыз дип акча җыйган, әмма аны хәрбиләр өчен алуларын белгәч, сатучы кеше транспортны бушлай бирә. Акчаны башка максатларга тоталар. Хезмәттәшебез Зөфәр Дәүләтшинның фильмы Санкт-Петербургта узган «Время вспомнить» халыкара кино фестивалендә җиңү яулады. ZV фильмының 2нче өлешен белгечләр иң яхшы телевизион документаль фильм номинациясендә билгеләп үткән. Режиссер Зөфәр Дәүләтшин белән оператор Андрей Ключников махсус хәрби операция зонасында 3 тапкыр булдылар. Шул исәптән Россиянең 4 яңа төбәгендә дә. 2 серияле документаль картинада алар Украинада фашизмның ничек барлыкка килүе, Донбасс халкының көн күреше турында сөйли. Фильмда хәрбиләргә татарстанлыларның ярдәм итүе дә чагылдырылган. Исегезгә төшерәбез, әлеге картина узган атнада Казанда узган «Время героев» батырлар чоры дигән халыкара документаль фильмнар фестивалендә дә диплом белән билгеләп үтелгән иде. Зур игътибар белән карадылар, килгән кешеләр күреп тордык. Без яшәре акы. Аннар инде без шыканда да туктатып, рәхмәтләр әйтеп Без хезмәттәшләребезне әлеге җиңү белән котлыйбыз. Бу ТНВ холдингы өчен аеруча әһәмиятле вакыйга. Документаль кино фестивалендә уңышка ирешү җиңелләрдән түгел.
Әлмәттә, яшь геологларның бүтін Россия қыр олимпиадасы дәвам итә. Бу чара жер асты байлыкларыннан файдалану буенча федераль агентлык Татарстан хөкүмәте һәм Татнефть компаниясе белән берлектә уздырыла. Үз төбәгеңне ярату, ватанпәрвәрлек, табигатькә сакчыл караш тәрбияләү. Олимпиаданың төп максатлары шундый. Быел 40 команда көч сынаша. Катнашучылар Россиянең 35 төбәгеннән һәм чит илләрдән, Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Белоруссиядән килгән. Егет-кызлар төрле биремнәр үти. Алар гидрология, геологик маршрут, минералогия, иминлек нигезләре һәм геологияның башка бүлекләре белән бәйле. Татарстанданың 4 команда яклый, һәр команда составында 8 укучы. Татарстанда балаларның геология хәрәкәтенә зур игътибар бирелә. Бездә аның 40 еллык тарихы бар. Яшь геологларның кыр олимпиадасы 7 августка кадәр дәвам итәчәк. В Татарстане я уже второй раз. Татарстанда мин икенче тапкыр узган ел яшь геологларның конкурсына килгән идек. Монда һәркем дустана мөнәсәбәттә бер-берсенә хөрмәт белән карый. Биремнәре кызыклы. Катлаулылары да бар, әмма без тырышабыз. Аларның тормышлары табигать белән бәйле булачак. Алар үзләрен бу тормышта табып, геологлар булырлар, инженерлар булырлар. Гомумән әйтергә кирәк инде, производство эшләүче кешеләр булырлар. Туган телдә төшерелгән иң яхшы фильмнар нинди? Узган ялларда Казанның Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркында шуны ачыкладылар. Бердә Алтын тәлинкә төбәкара премиясе лауреатларын бүләкләү тантанасы узды. Бәйге быел 3нче тапкыр оештырыла һәм бөтен илдән бу тармакта эшчәнлеген башлап килүче кино белгечләрен җыя. Финалга 230 картинадан 35 иҗат җимеше сайлап алынган. Алар арасында Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Уфа режиссерлары да бар. Иң-иңнәренә 100 меңнән алып 500 мең сумга кадәр акчалата бүләк тапшырылды. Второе место в номинации «Приз зрительских симпатий». Бер юлы 2 бүләккә ия булган бердән-бер кинокартина авторы Рөстәм Шәйхетдинов. Ул тарихи триллер жанрында Хәйбулла дигән фильм иҗат иткән. Бөтен Идел буен ачлык биләп алганда Башкортстанда 60 меңнән артык кеше вафат булган. Шушы чорны үтемле итеп күрсәтү өчен ул тамашачы мәхәббәте номинациясендә җиңгән. Белгечләр картинаның музыкаль бизәлешен дә югары бәяли. Ефәр, тауық та юк, һәйәр дә юк, ат та юк. Кайтамыз инде. Тарихи триллер булгас, мына бик куркыныс кино. Хәйбулла дигән баш герое инде ничек аслыкны узган микәнме ул, мына ул уже зритель карый инде. Иҗат эшләре ничек туа, әти-әни һәм бала мөнәсәбәте, туган илгә мәхәббәт, фильмнарның темалары гаять төрле. Гомумән быел кинопремиягә Россиянең 30 төбәгеннән 230 эш җибәрелә һәм алар арасыннан бары тик 35-не генә сайлап алып, ябылу тантанасына чакыралар. Onun için bitirdiler mi? Bitirgəç bu yerlər də uşaq bitkən bitində. Bir kim də xəcəl түгел. Финалга үткән картиналар арасында халыкка инде яхшы таныш 7 утрау арасында фильмы да бар. Ул Актанышның Эшәр авылының аяныч язмышы хакында. Түбән Кама ГЭСын төзегәндә мондагы авылларга су басу куркынычы яный, бөтен халык шәһәргә күченә. 83 яшьлек Габдулла Хәйбуллин гына кала. Бәхеткә туган җирен су басмый, читкә таралган якташлары гына кире әйләнеп кайтмый инде. Авыл темасында мында туганлык темасында, мында милләт темасында, мында байтак кына темаларны күрергә мөмкинлек тапты тамашачы, Аллаһка шөкер. Сосновый ключ фильмы Чистайдагы ташландык керәшен авылын режиссер Шибен Җил Шикерткә тавышы ашагына күрсәткән. Чынбарлыкка үзенчәлекле карашы өчен ул махсус призга ия. Алар битендә теге авыл битегенә түгел, ул битендә милләт тә битә дигән сүз, ул татар телдә битә дигән сүз. Бер яктан сиңанда керәсе килә ул иләргә карарга, икенче яктан анда бик куркыныч әйтеп. Чөнки анда гомер беткән. Алтын тәлинкә премиясының приз фонды быел 2 миллион сумнан артык. Бу илебез төбәкләрендә кино төшерүне җәелдерү өчен яхшы мөмкинлек ди оештыручылар. Башкортстан кинематографында, Якутия кинематографында бик күп игътибар бирелә. Бездә кызганычка каршы әзрәк менә короткий метрга, документаль метрларга игътибар әзрәк. Главное, чтобы они учились не повторять, не копировать чужое кино, а изобретали свое. Төп бүләккә Кабардино-Балкаридан Узлы һәм Краснодардан Чечня и Мир фильм авторлары ия булды. Аларга 500 һәм 400 мең сумлык акчалата премия тапшырдылар. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.
Бу елларда Питрәчтә Скорлупино фестивале узды. Быел ул милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышлап оештырылган. Милли рухтагы остаханәләр, уеннар, район тарихы турында мәдәни карта әзерләгәннәр. Кунакларны бәйрәмдә милли ризыклардан авыз иттерделәр. Башка еллардагыча рекорд та куелды. Фестивальнең асылы турында Алия Сабирова. Чем мы можем вам помочь? На землю обрушился морок. Хочет завоевать всех. Бәйрәмнең асылы театральләштерелгән тамашада чагылыш таба. Төп герой җирне явыз кешеләрдән коткарырга тиеш. Моның өчен ул 6 төрле милләтнең моңнарын бергә җыя. Скорлупино республиканың кышчылык комплексларында эшләүче яшьләр өчен оештырылган булса, хәзер ул киң таралу алган фестиваль. Быел аны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышлаганнар. Монда безнең кертелгән халык җырлары, аерым этник җырлар һәм история җырлары аерым-аерым. Һәр милләтнең танылган җырларыннан торган концерт программасы бар. Кунакларны русларның зур кыймагы, удмуртларның перепейчилары белән сыйладылар. Чүлмәк ясарга, йомырканы төсле буяулар белән бизәргә, кәрзин үрергә өйрәттеләр. Мәдәни картада Питрәчнең элеккеге авыллары һәм аның танылган шәхесләре турында белеп була иде. Халык кәсепләре ярминкәсендә илнең 15 төбәгеннән осталар катнаша. Чиләбедән Юлия Романюк борынгы ысул буенча балдан пешерелгән прәникләр тәкъдим итә. Казаннан Ольга Деревянка тукус станогын алып килгән. Монда милли бизәкле билбау ясадылар. Иң көчлеләрне дә сайладылар. Таш ыргыталары зур шиналарына әйләндерделәр. Агач җайланмаларны күчерделәр. Җиңүче дип Теләче районы командасы табылды. Алар Мәскәүдә узачак финалда Татарстан данын яклаячак. Килгән барыйм аңарчы. Специально әзерләмәдек инде, чөнки монда безнең командада бөтенебез как бы гөл спортсменнар инде. Спорт белән заниматься итәргән егетләр килдек. Башка еллардагы кебек фестивальдә рекорд та куйдылар. Берсе иң күп милләтле әйлән-бәйлән оештыру буенча монда 46 милләт вәкиле катнашкан. Икенчесе 2 тонна авырлыктагы тракторны урыннан күчерү белән бәйле. Рекорд 2 метр 47 сантиметр. Скорлупиноның төп билгесе төрле төстәге чебиләр, ниндиләр генә юк монда. Шулай ук тәвә кышын күркә, каз тависын да күрергә мөмкин иде. Цыплятам понравилось играть. Они такие милые. Барысы да балалар өчен аттракционнар оештырганнар. Менә күргәзмәләре бик матур. 7 ел эчендә фестивальдә Россиянең 15 төбәгеннән 40 мең кеше кунак булган. Белгечләр 5 республика дәрәҗәсендә бер ил рекорды теркәгән. Алия Сабирова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Душанбе көн шундый яңалыклар белән истә калыр. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Исән-имин булыйк. Требуются сотрудники на прием и распределение товара на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WB Job, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Хотите проверить иммунитет? Оцените уровень витамина D и антител к COVID-19 по программе «Страна Гемотест». Подробности на gematest.ru. Российский исламский институт продолжает набор абитуриентов по направлениям теология, лингвистика, журналистика. Телефон в Казани 251 01 55. С 24 июля по 4 августа распродажа индийских товаров. Оренбургский тракт 8, Казанская ярмарка. В магазине «Улыбка радуги» 2 и 3 августа скидка 40% на краски для волос. Приходите в магазин «Улыбка радуги» за красками для волос. Похоже, сейчас будет контратака. Он набирает обороты, врывается вперед. Опасный момент! Выход 1 на 1 и... Он чуть не попадает прямо в девятку, а? Помните, обгон – это не игра. Чтобы дорога была длиною в жизнь, не спешите обгонять. В магазине «Улыбка радуги» 2 и 3 августа скидка 40% на краски для волос. Приходите в магазин «Улыбка радуги» за красками для волос. Сдавайте анализы где удобно. Комплексная проверка здоровья в офисе или на дому по программе «Страна Гемотест». Подробности на gematest.ru. Эфирда һава торышы чыгарылышы.
Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә баулавызна кайда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур. Температура көндез якынча 23 градус жылы, төнлә 16 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш түбән Кама яршаулы Алабугада һава температурасы 25 градуска кадәр күтәреләчәк, төнлә уртача +16 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава, көндез уртача температура +25 градус, төнлә 15 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, көндез якынча температура 24 градус жылы, төнлә +17 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура 26 градус жылы, төнлә 15 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта урыны белән яңгыр явырга мөмкин. Көндез уртача температура 25 градус жылы, төнлә +18. Чәршәмбе җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Башкалабыз Казанда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 26 градуска кадәр җылы, төнлә якынча температура +19 градус. Җил уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кырытыныш